Күн өтіп, кешке ұшқанда, бар ауылғастып емнәрін, шәһәрләрдән күп мә қунақ қайта қаршыларға құрбан бейрәмін. Һәр бер йортта бейрәм рухы яши. Құрбаннар да инде алынған, мунша мише ғадәтеннән алда иртәдән үк инде яғылған. Бөтен ауыл қояш бату белән, изге теләк тели Ходайға. Һәр бер кеше сау сәләмәт булсын, эшләр барсын дип уңайға. Бәйрәм кеше ямгә төрөнгәндә, бу бәхеттән күзгә яш тула. Иң мөһиме бүген теләк теләү, мондый вакыт елга бер була. Бәйрәм төне теләк теләп уза, ташый күңел ярсу хисләрдән, иртә белән таба исе килә хатын-кызлар яккан мишләрдән. Кемдә коймак, кемдер бәлеш сала, башларына яулы уралган. Ир егетләр түбәтәйләр киеп, тәкбир әйтеп уза урамнан. Бөтен тәнне ихласлык били. Теләк телим кушылып телемнән. Я Ходаем, бер убайырмаш, яздырмаш мине динемнән. Кабул итче безнең дуаларны, насип булсын безгә бәхете. Баршагызны бәйрәм белән котлыйм, котлы булсын Корбан гаете.